Менә бу китап инде безнең өчен бигрәк тә кыйммәтле, чөнки берсе ул ике татар имамы тарафыннан япон телендә язылган ислам турында, а бусы инде Япониядә туган шәхес исламны кабул итеп, менә бу шулай ислам турында менә бу китапны язган. Һәм инде безнең коллекциянең йөзек ташы, бу инде менә бу шәхси эшләр, сез күрәсез, һәрберсендә диярлек анда фотолар бар. Biz ул кешеләрнең йөзләрен бик сирәк беләбез. Инде менә бу фотоларны күргәч, инде без аларны үзебезгә бик якын терек кешеләр кебек, исемнәр генә түгел, терек кешеләр кебек кабул итәбез. Бу уникаль вакыйга, без беренче тапкыр айрым ниндидер сәхифәләр генә түгел, хәтта айрым шәхси архив кына түгел, бу нәкъ менә Коба шәһәренең мәхәлләсе һәм татар җәмгыятенең архивның bir зур өлеше. Бу мондый башка Татарстанга тапшырылган үрнәкне белмим мин шәхсән. Бу шулай бик әһәмиятле. Һәм инде шулай ук безнең өчен, тарихчылар өчен бу документлар шул вакыттагы татар җәмгыятенең, Кобада яшәгән җәмгыятенең халатын, аларның уй-фикерләрен, хәтта йөзләрен күрергә мөмкинлек бирәләр. Шулай ук бу безнең өчен бик кыйммәтле материал. Инде гомуми әйткәндә, татар халык турында әйткәндә, шулай ук бу гади кешеләр өчен дә бу документлар бик кызыклы, чөнки алар безнең татар милләтенең берлеген күрсәтәләр. Менә карагыз, мондагы кешеләр нинди генә җирләрдән килмәгәннәр. Казандан, Троицкидан, Сибирдән, башка җирләрдән, әмма алар бөтенесе дә үзләрен татар дип санаган, алар бер җәмгыять булып яшәгәннәр, алар айрым ниндидер мишәрләр җәмгыяте төзмәгәннәр, алар айрым ниндидер Сибир татарлар җәмгыяте төзмәгәннәр, алар бер татар мөселман җәмгыяте булып яшәгәннәр Токиода. Менә бу безнең өчен бик зур үрнәк минем. Коран тәфсире. Это владельческая надпись, это написано, значит, в 1939 году. Бу документлар бөтенесе дә бер схема белән төзелгән. Монда анкета. Син кем, исемең, фамилияң, хатының, балаларың, әтиең, бабаң, каяналар, аларның исемнәре, кем булганнар алар, син үзең шөгылең нинди, белемең нинди, нинди телләр беләсең, хәтта ниндидер партияга карыйсың юкмы, аларның күбесе милләтче дип язалар инде. Шулай ук күбесе бик күп телләр беләләр, иң кимендә урыс, татар, япон телен әлбәттә беләләр, чөнки алар инде бу вакытта Япониядә шактый яшәгәннәр, Кытай телен беләләр, инглиз телен беләләр. Монда кайбер документлар шулай ук инглиз телендә дә язылган. Шулай ук татар җәмгыяте печатеп куелган документлар бар. Бу кешене без беләбез, ул безнең җәмгыятьнең агзасы, ул ышанычлы кеше һәм башкалар. Монда күбесе төрек телендә, чөнки алар төрек ватандашлыгын сораганнар. Шуңа күрә алар төрек илчелегенә язгач инде, әлбәттә алар төрек телендә язганнар. Япониядә шундый гадәт бар, үлгән кешенең бөтен иске пыска әйберләрен ташлау. Шуңа күрә мин уйлыйм, бу документлар югалыр иде, чөнки Ракия ханым үзе дә әйтте, әгәр дә менә сезнең белән очрашып мин аның кемгәдер кызыклы икәнен, әһәмиятле икәнен белмәсәм, мин аны ташлый идем диде ул. Чөнки ул бу кешеләрне белми. Уйлап карагыз, сез үзегезнең чыланда, ниндидер 30-нчы елларда, мәсәлән, мәктәп файлларын тапсагыз, журналларын, сез бит аны әлбәттә ташлыйсыз, я ягасыз. Бит ул тарихчыларга бик кызыклы материал булыр иде. Менә калган 15 документта нәкъ шул аермасы бар, тик ул кешеләрнең ниләре варислары исән һәм Ракия ханым аларны үзе белә. Алар төрле илләрдә яшиләр һәм инде ул менә бу документларны мин аларга тапшырмакчы булам дип әйтә. Ул бер комплекс, бер вакытта төзелгән.